Кабаттан почтабызны актарып, безнең адреска килгән алдагы котлау сәламен укып китәм. Бүген үзенең 66 яшьлек матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мустафина Наилә Вилдан кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Мәгъзум Абдуллович, улы Руслан килене Лилия, улы Наил килене Гөлнур, оныклары Рамис, Илнур, Мәдинә, Мустафа котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан хатыным, рөхсәт ит сине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Хатын-кызның яшен санамыйлар да әйтмиләр дә диләр. Минем өчен син гел чәчәк атып торган күркәм роза шикелле 18дә булырсың. Рәхмәт сиңа, вакытында пешкән ашым, ару өстем, тыныч йокым һәм бәхетле гомерем өчен. Үз чиратымнан рөхсәт ит бу бәйрәмең көнне ихластан өзелеп яратам дип әйтергә. Әйе, яратам, хөрмәт итеп тә яшим. Сөекле хатыным Чебоксар шәһәренең икътисад техникумын тәмамлап, икътисадчы һөнәрен үзләштерде. 14 ел буена бухгалтер, аннары 16 ел Ключик зерно оешмасында җитештерү участогы начальнигы, аннары коммерция эшчәнлеге буенча генераль директор урынбасары булып эшләде. Кайда гына хезмәт итмәсен, аны һәр вакыт хезмәттәшләре яратып хөрмәт иттеләр. Ул эшендә дә, гаиләдә дә барысында булдырды. Бергә яшәгән елларны мин иң бәхетле еллардан саныйм. Кадерлемә, шушы матур гомерем өчен кат-кат рәхмәт укыйм. Минем хатын алтын кеше. Бик яратамын аны. Бар да белә, күңеле пак, бик җылы аның җаны. Бүген синең туган көнең. Ниләр телим мин сиңа? Гомерлеккә ярым булдым, бәхетем булып миңа. Телим безгә тигез гомер, мәхәббәттә яшиек. Әйтерсең лә кичә генә күрешкәндә яшниек. Сөекләнкәебез, үз чиратыбыздан сиңа без Алладан озын, саулыклы гомер сорыйбыз. Синең елмайган йөзең безне шатландыра, яңадан яңа казанышларга этәрә. Әтиебез белән икәү бергә матур пар булып, алда да күркәм гомер кичерегез. Белегез, без сезнең белән нык горурланабыз һәм һәр эштә бары сездән үрнәк алып яшибез. Әниемнең назлы кочагына мин сыенам аны яратып. Бүген туган көннәрендә әле кайгыларын куйым таратып. Елмайым кәй, сиңа бик килешә елмаюлы йөзле булырга. Насип итсен гомер көзләреңдә минем шатлыкларга тулырга. Рәхмәт, әни, барсы өчен рәхмәт. Котлы булсын туган көннәрең. Тыныч узсын, имин генә булсын алда синең көткән көннәрең. Хөрмәтле Наилә Вилдановна, матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Biraz eğlen, dil başını
Ләйлә